Türkiye Almanya. Sen şapta şu bilalın davası bir Türkiye. Kazanırsan cırılan kavay mağlukan. Ömrünün ardına gitmek bile akazanlar indi. Türklerden esirlandım. Beni yerden tutar. Başkalar günden giderle İndilat kazanmam. Yüreğden ısırlandım. Beni yerden tutar. Başkalar günden giderle İndilat kazanmam. Başkalar günden giderle İndilat kazanmam. İndilat kazanmam. Önemli. Менә бүген 17 ноябрь көнне космоска җыйналып, менә бар татарлар, туганнар кебек дип торабыз, сөйләшеп килдек. Илсия Бәдретдинованың, Татарстан кызының, Мишәр кызының ямьле концертына. Мин үземнең постыма Инстаграмда язып та куйдым инде. Илсия башта битте, аннан җылатты. Аннан җылатты. Әнкәй турында сүзләр гомумән бит инде ул. Бик тә күңелгә тия торган хәл. Бик тә мәгънәле сүзләрне әле былай итеп йөрәккә җиткереп беркемнең дә әйтә алганы булмагандыр дип уйлыйм. Илсиягә рәхмәт әйтергә кирәк. Иногда шулай бушанып та калырга кирәк. Дуслар, килегез шулай концертларга, очрашыгыз, сөйләшегез. Күрмәгән кешеләр менә шулай бергә яңадан очрашып, күрешеп, Казандагы безнең туган кебек татарларыбызны күреп, аларның шатлыклары, аларның иҗатлары, аларның мәгънәле сүзләренә җитешеп, бергә кардәшлекне тоеп яшибез шулай Мәскәү шәһәрләрендә. Безнең Мәскәүдә татарлар штабы бар. Шул татар штабына безнең кыйблабыз кебек кеше Мәскәүдә Ямалиев әфәнде ярдәме белән без дә киләбез. Шуңа күрә шулай сез безнең филиалның операторы, журналисты кебек ибәреп торасыз центрга, штабка менә яңалыкларны. Зур рәхмәт сезгә. Yaşamış kızın yürekte, ömrümüzün bizlerde. Yaşar yerde uyanıklara, koy yaşın bizlere. Var ayrıca şiddete uyup, hasretlerde düşüre. Yaşımızda dünyada boşaltıp yakışıra. Yaşımızda yalnızlığı götüre. Ağla şeyler, kişiler yamasınlar göre. Yaşımızda yaşımız. Yaşın başlara yakarak, yaşınlara köşeler. Asfayı bulmasa var yaşarda ölürüz. Yaşımızda şanımızda üzerimizdin köyleri. Yaşın başlara yakalım, yaşlıklara köşeler. Илсия Бәдретдинова һәр вакытта матур җырлады. Без аның концертына барырга күп хыялландык. И менә бүген без аның концертын тыңладык. Бик матур җырлады, бик зур рәхмәт аңа. И дәлнешем, ул күтәрелсен ул матур җырлый. Бу концерт исключительно иң яхшы концертларның берсе.
Илсебез җырлатты да, нык кына әйтеп җырлатты да, кушылып җырладык та, җырладык та, бик күңелле, бик җылы, бик яхшы концерт. Жаңадан көтеп калабыз. Бүтән Казан, Мәскәү татарлары. Минем авылдаш малайлар баянда уйный, Илшат, Миназнакайныкы. Бүтәнегезгә дә сәламәтлек, саулык, шулай концертлар белән җылы итеп, матур итеп килегез безгә кунакка. Көтеп калабыз. Очень понравился, это только, конечно, начало. Я давно мечтала попасть на этот концерт. Я очень благодарна ей за ее песни. Они очень душевные, очень жизненные. Я проходила те этапы, которые вроде она прошла, очень переживательно. Я 2 года мечтала попасть, наконец я попала на ее концерт. Позитива очень много. На благодарность ей за ее посещение Москвы, пусть почаще приезжает, мы очень ей благодарны за это. Она сама очень позитивная, юмористка, с юмором, с позитивом. Всех добрых ей благ, здоровья, самое главное, чтобы она всегда улыбалась и пела очень интересные, не грустные песни. У нее очень грустных песен, но это тоже, конечно, в совокупности. Всего ей самого хорошего, счастья ей в жизни, чтобы она всегда сияла, улыбалась и радовал нас и своими песнями. Мы очень ей за это благодарны. Her bir til saklanırga tiyиш. Tatar tili gine tugil, her bir til. Millet yuğala, til bulmasa millet yuğala. Bunda başka söz olurga da mümkün tugilindir. Min bilen, mesela, min bir köpüreyim, dünya boylap yürüyüz, şit illerde yürüyüz. Her bir ilde var tatarlar, hem biz küp, biz birden bulurga tiyиш. Әлбәттә, тел булган очрактагына без үзебезнең милләтне саклап калачакбыз. Бүгенге көндә, мәсәлән, миңа анда ниндидер социаль челтәрләрдән язып яталар икән. Менә сез тигенди, сез мондый дип, ләкин алар аны урыс телендә язалар. Вот вы неправильно поете, вы не так разговариваете, вы не так. Они пишут на русском языке. Это уже нехорошо. Әгәр дә алар татарлар икән, татар җөмләсен төгәл иттереп төзеп миңа язып җибәрсәләр, сез дөрес җырламыйсыз дип, мәсәлән, мин аны кабул итер идем. Һәм һәрбер телдә дә шулайдыр дип беләм. Бик мөһим, очень важно. Һәм біз бүгенге көндә, мәсәлән, татар телендә сөйләшә белмәгән балаларны без орышырга тиеш түгелбез. Без орышырга тиеш аларның әтисен һәм әнисен. Балалар шәһәрдә яшиләр икән, алар шундый мөхиттә яшиләр, мәктәптә урысча, балалар бакчасында урысча һәм башка җирләрдә бөтен телевидениедан урысча. Әлбәттә, алар кайсы телне ешрак ишетәләр, шуларга ияреп китәләр. Бары тик өйдә татарча сөйләшкән очракта гына, әтисе белән әнисе татарча сөйләшкән очракта гына балалар татар телен саклап калачаклар. Мин монарга 100% гарантия бирә алам. Чөнки бала ул кабатлап яши. Баланы өйрәтергә кирәк түгел, балага үрнәк бирергә кирәк. Kaldır mine zinhar yalnızımda, şunday rəhat mina yalnızım. Serin siler işin gökte ay var, etin yaşır işin yıldızım. Yakımı kaçtı, elle aldı dalım, uylarımda ağla durma. Kaldır mine bugün, eğirtege min büdünrey başka bularıma. Yakımı kaçtı, elle aldı dalım, uylarımda ağla durma. Kaldır mine bugün, eğirtege min büdünrey başka bularıma. Bir gün güle görürüm, ellerin yok, sevim hatta üstümüzünde. Gördüm aşılamak uzakta işana, ışarıydı üzüm düzgünle. Yakımı kaçtı, elle aldı dalım, uylarımda ağla uğrana. Kaldır yine bugün, eğirtege min büdünrey başka bularıma. Yakımı kaçtı, elle
yalgızım. Serip siler için gökte ay var, ekinleştirişir yıldızım. Yakıp kaçtı, hele aldı kabı, uylarımda Allah uğruna. Aldır bir bugün, irtege bir başka olamaz. Yakıp kaçtı, hele aldı kabı, uylarımda Allah uğruna. Aldır bir bugün, irtege bir başka olamaz. Aldır beni bugün, irtege min bütünley başka olamaz. Kaldır beni bugün, yalnız. Концерт бигрәк тә яхшы. Инде август аенда билетлар алып куйган идек. Көтеп алынган концерт. Без бик шат. Тагын да көтәбез Илсияне киләчәктә. Икенче ел инде Илсия Бәдретдинованың концертына киләбез. Бик тә яхшы атмосфера, бик ошады үзебезгә, елатты да үзебезне, җырлатты да үзебезне. Бик зур рәхмәт үзенә. Саулык, исәнлек Ходай үзенә бирсен. Ну, побольше благодарных зрителей. Бик зур рәхмәт үзенә. Иң беренче чиратта татар милләтеннән булган кеше үз теленнән оялмаска тиеш. Мин бик авыр кабул итәм. Мәсәлән, менә монда кибетләргә керәсең, нидер сәүдә үзәкләренә керәсең, монда матур иттереп язып куйган була, бейджикта Айгөл дип, мәсәлән, инде. Айгөл дип түгел, Айгүл язып куйган, Гүзәлә язып куйган. Шуның эше. Киләсең дә исәнләшәсең, Айгөл, исәнмисез дип, миңа менә шушындай әйбер кирәк. Я вас не понимаю, басып торалар. Менә бу оят булырга тиеш. Шушы сүзләрне булса да татарча әйтергә тиеш һәм ул горурланырга тиеш. Үзенең Айгөл булганы белән, үзенең Гүзәл булганы белән горурланырга тиеш. Үзен хөрмәт иткән очракта гына башкалар да хөрмәт итәләр. Кешедә дә шулай. Менә мәсәлән, мин үземне ничек куям, үземне ничек хөрмәт итеп куям, миңа шушындый мөгамәләдә булачаклар һәм башкасы да. Мин горурланып йөрим. Мин кая гына барсам да, мин әйтәм, мин татар кызы, мин авыл кызы. Бигрәк тә анда, мәсәлән, Казанда булганда, мине аңларга тиешләр. Чөнки мин Татарстанда яшим икән, мин күкрәк киереп йөрим, мине аңларга тиешләр, мин татар кызы. Монда килгәндә дә иң беренче оялмыйча үземнең милләтем белән горурланып әйтә белергә кирәк. С гордостью я татарка бит, мин татар кызы. Шул вакытта гына башкалар да сине хөрмәт итәчәкләр. Шәхсән мин үзем бик горурланам. Минем бик данлыклы тарихым бар. Һәм минем иманым камил, минем зур киләчәгем бар әле. Минем милләтемнең киләчәге бар әле бу дөнья йөзендә. Мин монарга ышанам, өметләнәм һәм татар булуым белән горурланам. Һичшиксез. Көзге каршысына басамын да, әнкәй, синең белән сөйләшәм. Шул ук күзләр, шул ук җирчыклар, еллар үткән, мин дә үзгәргән. Әнкәй, ә син хәтерлисең микән? Хәтерлисең күзләр яшьләрен. Әйтеп аткан идем кызуланып, өйрәтмә син мине яшәргә. Менә ни, ул көн килеп җитте. Бүген миңа нәкъ шул сүзләрне күзләремә карап улым әйтте. Белсәң иде ничек түзгәнне. Әнкәй, бәгърем, әгәр булдан алсаң, кичер мине тиле казанына. Аңлатсам да, сүзләр җитмәс сизәм.
Тезгә катмагансың, каршылдың мине ишектән. Елый аңлатканың әнкәй, менә хәзергедәй ишеткән. Әнкәй, ул чакта мин үз-үземә бик зур үскән кебек тоелдым. Ничек инде син мине аңламыйсың, әни? Мин бит инде хәзер зур булдым. Әнкәй, бәгерем, әгәр булдырсаң, кичер мине тиле кызыңа. Аңлатсам да сүзләр җитмәс сизәм, кочаклыймда елыйм улымны. Кеңешлер булды. Менә мәсәлән, карагыз, чит илләргә барабыз да, анда ниндидер төрек иленә барасың икән, бөтен җирдән төрек көйләре уйный һәм алар бер-берсе белән төрекчә сөйләшәләр. Кайдыр да Гарәбстанга барасың, алар гарәпчә көйләр тыңлыйлар, гарәпчә сөйләшәләр, кибетләрдә дә гарәпчә аралашалар. Нишләп әле мәсәлән безнең татарлар горурланмаска тиешләр, име? Шулай иттереп куерга кирәк. Матур иттереп, төгәл иттереп һәм горурланып, мин татар дип. Шул вакытта гына башкаларда үрнәк алып татар телен, татар милләтен бөек халык иттереп кабул итә башлардар дип уйлыйм. Бу безнең яшьләрдән тора. Әбиләр, бабайлар, алар шулай әкрен генә инде хәзер татар концертларын карап, өйдә генә утыралар. Бала чагалар аны бөтенләй аңламаска мөмкин, ләкин менә әз генә фикере булган урта яшьтәге буын һәм бигрәк тә яшьләр, алар әлбәттә татарларның данын күтәрергә тиешләр. Без горурлансак, башкалар да безне хөрмәт итә башлаячаклар. Как думаете, как поднять уровень татарской культуры? Сөйләшергә кирәк, аралашырга кирәк. Һәм беләсезме, менә нәрсә генә дисәләр дә, мәсәлән, татар эстрадасы. Тотыналар анда. Менә читек, татар читеге киергә кирәк, татар түбәтәе киергә кирәк, татар күлмәге киергә кирәк. Ул чәчкә турында, ул ромашка турында булырга тиешкән башкасы. Бу минем фикерем, мин моның белән һич кенә дә килешмим. Әгәр дә без яшьләргә үзләре теләгән материалны бирмәсәк, алар тыңлый башлаячаклар урыс эстрадасын, алар шулай итәләр дә, алар тыңлыйлар чит ил эстрадасын һәм алар үзләренең күңелләренә кирәк әйберне шуннан алалар. Без яшьләргә алар теләгән әйберне, ләкин татар телендә бирергә тиешбез. Алар өйрәнергә тиешләр. Мәсәлән, анда тотыналар диге. Нигә инде менә ярым шәрә күлмәкләр белән клип төшердегез, мәсәлән, татар җырлары андый булырга тиеш түгел. Алар телевизорны ачалар да, теләсә нинди ярым шәрә клипларны карыйлар, ләкин башка телдә. Әгәр дә булсын татар телендә дә әз генә нәрсәдер бар икән, аларның игътибарларын җәлеп итә алырлык. Алар бәлки кызыксынып татар телен тыңлый башларлар иде. Мин теге шишенеп сәхнәгә чыгыгыз да шәрә килеш клип төшерегез дигән сүз түгел бу. Ләкин менә бу рамкалардан чыгарга вакыт җиткән инде. Ниндидер бер теге төптә утырып торырга ярамый, ниндидер юнәлеш үсеш булырга тиеш татар эстрадасында. Шулайдыр дип уйлыйм мин. Гомумән яшьләргә бер нәрсәдән дә тыйырга ярамый. Яшьләр үзләренчә юл хәрәкәт итәргә тиешләр. Безгә аларга ярдәм итеп торырга кирәк. Татар телен камил белә торган кешеләр, сәхнә кешеләре, югары дәрәҗәдәге татар кешеләре безнең яшьләргә татар теленең тикә икәнлеген аңлатып торырга тиешбез.